Kelletesem kelmeyeyim. Nelegine yürüp kayttım. Özümüzün Tataristan nerse deseng de. Tınlar karakat. Eyye. İştesin. Kulakka may bulup yata. Ondan sonra indi mene kichkine çakta bizim gumman alganda ide gül tatakşesi yaşalar indi alır. Sadik kaviceri başlagaç mene biraz gana şunda anda bitindi. Bar türlü bala, türlü gayladan dip aytken mene şu Rusçalar şundan başlanıp gitti. Şunсы исте калган кичкене чакта Камил ниче яшьләр булган микән инде. Мин аны иртән алып кайт, кичмән алып кайтам бит балалар бакчасына. Шунда инде bütün балалар чыга, "О, моя мамочка пришла. О, моя мамочка пришла" дип чыган. Шуннан гел Камил әйтә, "Ничә bütün кешеңдә әниләр килә, әти ничә син киләсең, ничә безнең әни килгән юлда." Әни гел декретта иде. Әнигез мәйтәм ул утренникка гына җөргә яра. Шуннан соң хәзер берсендә җигереп чыккан, мен аны танымыйча калдым әнә. Теге балалар бакчасында теге уйный торган площадкалар була бит, шул теге мәйданчыкларында. Шуннан җигереп килә бу. "О, моя папочка пришла" дип. Моның да икәнсе килгән инде күрәсең теге. Шундый чагыда булган. Тик шулайда менә ул балалар белән бергә кыш көнеме, җәй көнеме гомумән гүзәл. Ул бит инде ир-ат эше. Илназ өйрәтәдер. Ә менә хатын-кыз эшенә дә өйрәтәсеңме? Андый эш бармы? Менә мин көндә әйтәм, малай ир-ат, хатын-кыз эше юк ул. Бөтен әйберне эшләп белергә кирәк. Хатынны гына көтеп торасы түгел, носкиңне дә җуып куясың, ашарыңны да пешерергә өйрәнергә. Хәзер интернетта бөтен мөмкинлекләр бар. Нәрсә ашарга пешерергә телисең икән, видеосын кертәсең, анда полный обзор бар. Шуңа күрә бөтен әйберне эшләп белсен. Ул инде тәлинкәңне алып куйдан башлана инде, аша бетергәч. Мин сүгәм, өстәлегездән артыгыздан җиштырып калдырыгыз. Бу хатынга ышанасы түгел. Менә шулай чиста пөхтә ир-ат кеше тырнагы, чәче, бөтен нәрсә чиста булырга тиеш. Һәм менә шунда өйдә өйрәтәм, хатын-кыз ир-ат эше юк дип. Бөтенсе бергә уртага салып эшләсәң, рәхәтрәк дип.